Яхшылык бер вакытта да юкка чыкмый, меңе белә кайта. Кылган изге гамәлләребез бушка китми. Меңләгән хәйр вә бәрәкәт капкаларын ача. Шуңа күрә игелекнең иң кечкенәсендә ассынмый. Чөнки игелек хак булганга күрә улыдыр. Яхшылыкны ким күрү кичкенәлек галәмәте һәм зур ялгышлык. Иң дөресе, кеше үзен кичкенә күрергә, ләкин яхшылыкның һәр төрен олы дип белергә тиеш. Чөнки Аллаһ һәм Аллаһ ризалыгы иң олы нәрсә. Димәк, Аллаһ ризалыгы өчен эшләнгән һәр эш олыдыр. Ул кичкенә була алмый. Бүген сезгә иң кичкенә хәерне дә олы дип белгән һәм хәер юлында теләсә нинди авырлыкка сабыр иткән изге кешенең башыннан узганнарын бәян итәрбез. Бергә карый. Bismillahirrahmanirrahim. Salih, oğlum. Ani, sızlaularını basığız ani. Yaralarıma belzem, kaygılarıma derman tabığız. Oğlum, Salih'im. Ne dileysin? Sızlaularına neşik basıksın. Eyt oğlum, zinhar eyt. Ne dileysin? Şunu işleyim oğlum, eyt gene. Yardım itigiz bana, yardım itigiz ani. Salih, Salih oğlum. Gitme oğlum, gitme oğlum, gitme. Eyt neşik yardım edik sana. Bizni şarasız kaldırma oğlum. Eyt biraz söz, cevap ver oğlum, gitme. Gitme, gitme Salih. Salih, balam. Төшеңә тагын Салих кирдеме? Шулаймы? Түзәрі мәлім қалмады Мөрәүвәт. Шара таба алмыйм. Улымның миннән ярдәм сорагандагы халәте күз алдымнан hiç китми. Нигә мондай кайгыда ул? Нигә? Белмим, Мөхсин. Bir Ходаем ярдәмеңнән ташлама безне. Onu da buraya ekleyelim. Ул буюктыр бит, Вали. Байрам алдыннан бик буйгы будырасың. Юк, берни юк. Ничек? Иеләнеп буламы бу якларга? Әкренләп иеләнәм бугай. Башта урак инде ул шулай. Тик кайгырма. Тиздән күнегерсең. Без дә синең кебек идек, яңа укыта башлаган чакларда. Башта шулай инде бераз ятсынасың. Ләкин эшнең тәмен бер белсәңме, ул чакта теләсә нинди авырлык күңелеңә хуш килер. Укучыңның күзендә аңладым дигән ышкын кабынганны күрсәң, бар дөньяңны онытасың, билләхи. Ассаламу алейкум, егетләр. Ва алейкум ассалам, Шөкрü абый. Ни хәлләрдә, егетләр? Аллага шөкер, Шөкрü абый. Бер көе. Шөкрü абый, кәефегез шәптән бүген. Субханаллах. Бәйрәмдә ничек куанмыйсың инде, Рәшәт дус? Бүген иртәгә курбаннар чалыныр, ачлар туяр, ятимнәр сөенер. Бу бәйрәмдә бихисап хәерле эшләргә сәбәп булыр буйрган булса. Монысы нәрсә тагын? Кәефле булуымның икенче сәбәбе. Фаик хаҗи белән күрештек бүген.
Тагын бер мәктәп ачарга йөрүебезне ул да ишеткән. Бу изге эшкә һәркадәр өлеш кертте. 40 мең, шөкер бу кадәренә дә. Нәрсә? Тагын бер мәктәп ачарга булдыгызмы? Шушы акча беләнме? Яндык, биллахи. Яныйк, Вәли дус, яныйк. Син дә янмасаң, мин дә янмасам, ул да янмаса, бу милләт янгыннан ничек исән сау чыгар? 3 кешенең януы белән бу халык котылырмы? Һәр шәһәрдә 3 кеше янып кисә, әллә котылмасмы? Бу эш алай бер уңайдан һәркемне манып чыгарга буяу мишкәсе түгел ләбаса. Берәм кешеләр белән эшләргә кирәк. Безнең котылу аларның котылуына бәйле. Әмма кешеләр күп бит. Барысында кеше иткәнчә кызыл кар явар. Синең әллә хаҗга барган кырмыска кыйссасын ишеткәнең юкмы? Бу юлдан үлсәң дә кире кайту юк, дустым. Тур якта калдырсаң була. Әйдә, узыгыз, иптәшләр. Туганнар, узун юллар узар өчен башта беренче адым кирәк. Әлегә сыйныфлар кичкенә, әмма таләп зур. Аллага шөкер, көннән-көн укучылар күбрәк килә. Аларны кире бурып булмый. Безгә кичекмәстән яңа мәктәп ачарга кирәк. Сыйныфлар зур, бер зал ашхана ише җирләр киң булырга тиеш. Тиешен тиештә. Урын табылса билгеле. Шәһәрдә берничә буш кишәрлек барын. Әмма беркем дә аларны сиңа миңа бирергә атлыгып тормый шул. Әйтәсе килгәнем, я тау башына саласың мәктәпне, я тәрмәчләр өстенә. Туганнар, сабыр төбе сары алтын дигән бабайлар. Өметсезлек иң зур җиңелү. Без аз дип өметне өзмик. Килер бер көн Раббым берне мең итәр. Безнең вазифа соңгы тир тамчысы чыкканчы тырышып калганын Аллага тапшыру. Ходай иң яхшысын бирер. Урыны да табылыр, акчасы да юнәтелер, буйырган булса. Дөрес әйтәсез, абый. Оныта язганмын. Сез әйткәнчә, тирә-яктагы мохтаҗ гаиләләрне үй сайын барлап чыктык. Бик яхшы, иптәшләр. Чын күрше менә шундый була ул. Мәктәп ачып наданлыкны, ярдәмләшү туйгысын җыеп фәкыйрлекне җиңәрбез, Ходай кушса. Әмма илебездә фәкыйрләр бик күп бит. Син әллә диңгез йолдызы турындагы хикәяне белмисеңме? Бер генә кешене коткарсак та, зур шатлык. Әйдәгез, эшкә тотынык булмаса. Рәшат, сез Әхмәт белән, без Вали белән җыярбыз тиреләрне. Хәйр итеп бирелгән итләрне ияләренә чиста пөхтә итеп җиткерергә кирәк. Күреп торасыз, бик тыгыз эш көтә безне. Тиешлечә башкарып чыгарга язсын. Әйдәгез, эшкә. Вали. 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 Гафу итегез, абый. Онытылып киткәнмен. Юк, гафу үтенмә. Мин синең нишләп уйчанланып йөрүеңне сизәм шикелле. Вали туган. Беләм. Кеше ши җиргә аяк баскач, туган туфрагын, һавасын, суын сагына инде ул. Әмма күңелдә дөрләгән хисләр, безне монда китергән сәбәпләр турында уйласаң, сагынуың улы куанычка әверелер. Иншаллах, абый. Рәхмәт. Мөмкин булса, бераз эшләрем бар иде. Гаеп итмәгез. Булмаганны. Нинди гаеп ди ул, Вали? Гаеп намазында очрашырбыз. Хәерле көннәр. Әнием, хәлләрең ничек? Әйбәт. Минем дә бәйрәмдә сезнең белән буласы килә. Ләкин эшләр күп. Ярар. Ялга кайткач бер иркенләп сөйләшербез әле. Әтигә сәлам әйт. Ярар, әни. Сау бул. Икенче атнага тагын шылтыратырмын. Әйбәт кенә торыгыз.
Salih, улым. Allah haqqına yardım et әти. Bas sızlawımны. Söyle balam. Bütün barlığım sana. Men ne işle alam? Aytkine. Bas sızlawımны. Zinhar, yardım et mena. Yardım etiniz mena. Nişik buluşum улым? Әмәлен табарга юл күрсәт. Zinhar yardım etiniz. Salih, улым, тукта, китмә. Salih. Allah'ım yardım et bizge. Salihning sviteri. Yol halakatinden bir aylık beylegan edim. Anda salqın bolar. To'ngmasin deb tiladim. Amma üstüne kiydiruv nasib bo'lmadi. Ertaga Salihsiz birinchi bayramimiz Muhsin. G'imiri oq qorday pok edi o'limning. Tug'an bir kunin Allah yo'luna bag'ishladi. Şonday quvonib yashaysa o'ringa. Ne hasratli. Nega jafo ekan, jon kesagim. Tağın kirdi tushima. Tuzar amalim qolmadi endi. Aqldan yazam axiri. Nishlik, Muhsin, nishlik. Nishik jinglaytik o'libizning halin. Ey, nishik, sila. Bilsam edi. Bar xazinani berib shuni boshqarar edim. Ул bizga gil shodliqina ketirdi. Onu suyundiru bizni burch. Şu mübarek bayram hurmatine bizga yo'l ko'rsat. Ya Rabbim, o'libizning qayg'ularini jinglayta ko'r, ya Allohim. Yordamingdan tashlama, Xudoyim. Hay Allah'ım. Qara endi bu halime. Ne işim var benim bunda? Oh! İzgilik qilira keldik, o'zi bizga yo'q. Dayanamayacağım galiba. Chiday olmam yolg'izlikqa. Ihvali. Sen kim bo'lasan? İzgilik qilam deysan. Shit yot yerda xayrli ish ishlayim deysan. Ishni ishqa yolg'i olganing yo'q hali. O'zidan foyda keltira olmagan kishi boshqalarga nima izgilik qilsin endi? Batırlıq degan bo'lasan tag'in. Allahu Ekber. Ondan sonra dedim ki... Bayram günü ukka tutup yerge yaramay. Var abıyına. Bayramın mübarek bulsun. Sizniki de şulay bulsun. Ya abi siz nerse? Kaçandan beri ullar kişilerinin kulun ube başlagan. Sizin de bayramınız kutlu bulsun. Sizning qo'llaringizdan o'pmicha kimlarning qo'llarini o'pib tag'in. Sizni jilkabizda ko'tarib bilsak da oz bo'lar. Alay demek endi. Bola chaqamiz yaxshilikni, igilikni, ilmni sizdan ko'rib öğrendi. Allah barchangizdan da razı bo'lsin. Amin şulay bulsun. Rahmat sizge. Biz sizning dualardan kuch-quvvat olib yashaymiz. Amin oğlum, amin. Abi, akrinlab ishga kirishsak aybat bo'lur. Dürüst aytasan Ahmet. Hayda Vali. Boshda mashinani olik, ondan vaqfda shoshirmiz. Ko'rishirmiz.
Дөрес эшлибездер, иншаллах. İnşallah Mərəvət. Dürüst yolda ikənligimizni күңелдә хисләр раслый. Кара әле, бөтен нәрсә җитәме? Тик бер нәрсә. Иншаллах, Раббым, син бөексең. Ay, Гафу итегез, мин алырмын. үзем алам. Бирегез. Үзем алам. Gel. Allah kabul etsin. Аллах разы булсын. Рәхмәт, балам. Allah kabul etsin. Ay, Әйдә тор, китәбез. uf, җитәр. Чиләк суы белән тегермән әйләнмәс. Өч сарык тиресе белән нәрсә эшлисең? Уф, бу ниченче мәртәбә инде? Әйе, Бәйрәмнәр мөбарәк булсын, балам. сезнеке дә шулай булсын, тыңлыйм. Балам, бер курбан тиресе бар, шуны бирмәкче идек. Бераз ит тә айырып куйган идек. Башка җиргә бирербез дип тора идек тә, сезгә насип булган күрәсең. Аллах разы булсын. Адресыгызны әйтсәгез? Җидеилләр мәхәлләсе, диңгез буенда, 12нче йорт. Җидилләр дисезме? Туктагыз әле, апа. Моннан 50 километр чамасы бит ул. Шулайдыр да, балам. Монда җыючы юк. Әрәм була бит. Тире жәл. Яра. Мондагы эшләрне битерик, апа. Вакытыбыз калса, кичкә таба сугылып чыгарбыз. Рәхмәт, балам. Бәйрәм мөбарәк булсын. Сезгә дә шулай ук. Аллага шөкер, тик торырга туры килми. Кем шалтырата? Җидилләрдән бер апа. Курбан тиресе белән ит бар. Килеп алыгыз ди. Бик әйбәт. Әйдә, әзерлән чыгабыз. Ишек инде. Шуннан да барабызмы? Әлбәттә, Вәли. Чакырган җиргә бармыйлар димени. Әмма абый, якын түгел бит. 50 километр иш ул. Аның тиресе бензин бәясен дә капламас. Калыйк монда гына, абый. Син нәрсә сөйлисең, Вәли? Апаң безне хәерле эшкә чакыра. Биргән әйбере аз булса да, нияте улы. Бу эшнең әҗере өчебезгә дә җитәр. Ничек инде? Апа хәер биреп савабын алачак. Без дә аның савапларына сәбәпче булганлыктан әҗерсез калмабыз. Ә өченчесе? Фәкыйрь бердән тамагын туйдырачак. Икенчедән байның хәерен кабул иткәнгә савап алачак. Күреп торасың, бик саваплы эш, бик. Ләкин юлы бик узын бит. Син ни сөйлисең, Вәли? Аллаһ хакына чакырылган җиргә бармаска без кем шул хәтле? Тиз бул адресны алып кил. Юлга чыгабыз. Барып карыйк инде. Нәрсә булыр? Ай! Я Раббым. Ни булды миңа?
Әйдә, утыр, Валидус. Гафу ит, бераз кызыбрак киттем. Ишегебезне капкан һәр кемне хузур дип белмәсәк, Аллаһ ризалыгы өчен килгән һәр нәрсәне яхшыга юрап, Ходай нигъмәте дип карамасак, бу юлны учлап чыгу ай-хай авыр булыр. Әйдә, алайса. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Сады. Берәр пакетка салсак яхшырак булыр. Кем белә? Бәлки иртәгә генә килерләр. Бузылмасын. Ярар, хатын, борчылма син. Адрес шушы. Аха, килеп җиттеләр. Итләрне китер. Хәзер. Абый. Вакыттагы кылынышым өчен гафу үтенергә телим сездән. Бер мәлгә нәфсемә бирелеп, монда нишләгәнемне онытып җибәргәнмен. Ярар, була ул. Ләкин безгә үтә игътибарлы булырга кирәк. Чөнки хәер булган җиргә шайтан айрыуча кызыгып карый диләр. Әйдә. Ассаламу алейкум. Хәерле бәйрәмнәр. Ва алейкум салам. Рәхим итегез. Хош киләсез, балам. Рәхмәт, апа. Эшкә узмыйсызмыни? Рәхмәт, апа. Ләкин без эштән калмасак яхшырак булыр. Үзегез беләсездер, балам. Мәгез. Аллаһ кабул итсен. Хәерле бәйрәмнәр. Сезгә дә балам, сәламәт булыгыз. Хәерле бәйрәмнәр. Сезгә дә балам. Берәр йомышыгыз бар идеме әллә? Без дә сезне көтә идек, балам. Корбан тиресе бирәсегез бармы? Рәхим итегез. Зинһар, игә узыгыз. Узыгыз. Әйдә, узыгыз. Корбанны чалмагансыз бит әле. Бүген өлгерә алмадык. Аллаһ берсә иртәгә суябыз. Алайса без иртәгә генә керербез. Яхшырак та булыр. Ләкин безгә сөйләшергә кирәк. Чыннан да вакытыбыз юк шул. Башка вакытта бер керербез әле. Аллаһ хакына кирегез инде, зинһар. Аллаһ ризалыгы өчен. Безне борчуга салмагыз. Аллаһ ризалыгы дигәндә агымсулар да туктап кала. Рәхим итегез. Узыгыз, балам. Узыгыз. Рәхим итегез. Утырыгыз, рәхим итегез. Без инде иртәдән бирле сезне көтәбез. Рәхмәт инде. Өегезгә чакырдыгыз. Кунакчылык күрсәттегез. Ләкин без әле һаман берни дә аңлый алмыйбыз. Безне нигә көттегез? Монда киләсе безне каян белә идегез? Аңлатырга тырышам, балам. Бер улым бар иде, укытучы. Сезләр кебек бар көчен куеп, караңгы җирләрне яктыртыр өчен үзен аямас иде. Таҗикстанга укытучы булып китте узган елда. Ләкин Аллаһның тәкъдире. Яшьли юл һәлакәтенә элегеп вафат булды. Урыны уҗмакта булсын. Ходай сабырлык бирсен. Вафат булганнан бирле һәр кич төшебезгә керә.
Үс башы канга буялган. Сыкрана ярдәм итегез дип иңрей. Басыгыз сызлауларымны дип ялвара. Кичә күргән төштә Улым, балам. Сызлауларымны басыгыз, әти. Яраларымны бәйләгез. улым, син сыра, корбаннар шалыйм синең хакыңа. Сыра, юлыңа башымны куям. Ләкин әйт, безне чарасыз калдырма. Әйт, Көне иртәгә, әти. Иртәгә 2-гә кадәр үк киләчәк. Хәер юлчыларында минем дәвам. Яраларымны тик шулар гына бәйли ала. Кемнәр соң алар, улым? Кемнәр? Корбанның мәгънәсенә яңадан тормыш өргән 2 иманлы күңел, 2 фидакар җан. Хезмәтемне дәвам итегез. Яраларымны шушы хәер белән бәйләгез. Дару шул юлчыларда, дава алар кулында. Улым, Салихым. Урыныз җәннәттә булсын. Син әйт, улым, Аллаһ хакына. Кемнәрсез? Ничек баса аласыз улыбызның сызлауларын? тынычлан хатыным. Ярар. Без бистәдәге вакыфның укытучылары булабыз. Хәер бирүчеләрнең ярдәмнәрен булдыра алганча мохтаҗларга ирештерергә тырышабыз. Тик сезнең кайгыга ничек ярдәм итә алабыз, анысын мин дә белеп бетермим. Бу нинди вакыфсың, балам? Ни белән шөгыльләнә? Вакыфыбыз мәктәп ачып яшьләрне укыта. Ярдәм җыеп фақирләрне сөендерә. Әмма мәктәп ашу белән соңгы вакытта кыенлык кичерәләр әле. Ягъни кичерәбез. Таләп зур, әмма мөмкинлекләр шикле. Шәһәр үзәгендә мәктәп өчен урын эзлибез. Әгәр табылса, яшьләрне урам тәэсиреннән коткара алырбыз. Ләкин табылмаса, Димәк, сез укытучылар. Салихым шикелле. шулай. Аллаһ боерган булса, тагын бик күп салихлар тәрбияләргә багышлады гомеребезне. Салихымның да бердән-бер теләге шундый иде. Шул юлдан барып, буш күңелләргә сезләр шикелле таза орлыклар чәчәргә иде омтылышы. Корбанның мәгънәсенә яңадан тормыш өргән 2 иманлы күңел, 2 фидакар җан. Хезмәтемне дәвам итегез. Яраларымны шушы хәер белән бәйләгез. Дару шул юлчыларда. Салихымның хыялы иде бу. Бистәдә мәктәп салырга урын изидегез шикелле. Әйе, ләкин Шәһәрнең нәкъ үзәгендә бер кишәрлек җирем бар минем. Шунда Салихыма багышлап, ул эшләгән мәктәпкә тиң бер мәктәп салыйк, туганнар. Вакытны да әрәм итмик. Хәзер үк керешик без бу эшкә. сез чынлап әйтәсезме, абый? Әлбәттә. Бинаның беренче катын үзем төзетергә телим. Зинһар каршы килмәгез бу теләгемә. Андагы укучыларның гыгалары ярдәмендә улымның итүгеләре дә бетәр дип ышанам. Абый, Аллаһ разы булсын. Иншаллаһ, моннан соң Салих каберендә тыныч йоклар. Иншаллаһ, улым. Иншаллаһ. Искиткеч хәл бит бу, абый. Икеләтә бәйрәм бүген безгә. Һаман ышанып бетә алмыйм. Уйлап кына карагыз. Вәли белән анда бармаган булсагыз, кара әле син Худайның рәхмәтенә. Аллаһ теләсә, мәддәне мәгънәгә менә шулай әйләндерә дә куя ул. Бер курбан тиресе алабыз дип киткән идек, олы бер мәктәп күтәреп кайттык, шөкер. Әле ярый баргансыз, абый.
Син нәрсә сөйлисең, Вали? Апаң безне хәерле эшкә чакыра. Биргән әйбере аз булса да, нияте олы. Бу эшнең әҗере өчебезгә дә җитәр. Ничек инде? Апа хәер биреп савабын алачак. Без дә аның савапларына сәбәпче булганлыктан әҗерсез калмабыз. Өченчесе, Фәкыйрь бердән тамагын туйдырачак. Икенчедән байның хәйрен кабул иткәнгә савап алачак. Күреп торасың, бик саваплы эш, бик. ләкин юлы бик узын бит. Син ни сөйлисең, Вали? Аллаһ халкына чакырылган җиргә бармаска без кем шул хәтле? Тиз бул адресны алып кил. Юлга чыгабыз. Gidelim bakalım. Барып карыйк инде. Нәрсә булыр? Ай! Allah. Я Раббым, ни булды миңа? Ишегебезне капкан һәр кемне хузур дип белмәсәк, Аллаһ ризалыгы өчен килгән һәр нәрсәне яхшыга юрап, Ходай нигъмәте дип карамасак, бу юлны учлап чыгу ай-хай авыр булыр. Я Рабби, мең шөкер сиңа, безне хәйрдан аермадың. Рәхмәт сиңа. Бәйрәмне монда уздыруны насыйп иткәнең өчен. Улым, Улым, Зур рәхмәт әти. Рәхмәт әни. ey газиз Алла, рәхмәт яусын. Я Раббым, тыныч йокла, улым. Тыныч йокла.